Qozanның 149-нчы сайлау участогы ул Кызлар гимназиясында урнашкан. Мында 1000 кеше сайлаячак. Шуларның яртысы узган көннәрдә тавыш бергән инде. Бу татар телендә белем бирүче гимназия, мында кызлар гына укый. Сайлау комиссиясе әгъзаларының да күбесе хатын-кызлар. Нибары 2 ир-егет бар. Авыр да, кыйын да түгел, хатын-кызлар белән эшләргә. Мин әле әүвәл генә эшлим бу комиссияда. Беренче елым гына. Шуңа күрә алар миңа булышалар, берәрсе аңлаталар. Бик җиңел, күңелле. Бүген 3нче эш көннәре җомга, шимбә халык бик күп булган. Яшьләр гаиләләре белән килүчеләр аеруча күп иде диләр. Бүген дә сабыйлары белән бергә сайлыйлар. Матур иттереп, менә шулай бергә җөргә насыйп итсен. Тавышларында бергә бирдек инде. Исаковлар да уллары Әмир, кызлары Исмир белән бергә тавыш бирә. Сайлауга да, беләзек белән концертка да бергә барачаклар. Һәр выборга киләбез бергә. Яшәп кына шулай килдек. 15-16 числоларда 2 көндә бик актив йөрделәр сайлаучылар. 52% булды. Өлкәнрәкләрдә, яшьләрдә бик актив йөрделәр. Яшьләрдә беренче көнне яшьләр күбрәк иде. Иләргә дә чыгып сайлаталар. Алар сәламәтлекләре буенча килә алмадылар. Хәзер шул өйләрне йөреп чыгарга барабыз. Республика җитәкчелеге сайлауның беренче 2 көнендә сайлады. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Татарстан рәисе хакимияте башлыгы Әсгать Сәфаров һәм башка рәсми затлар тавыш бирде. Бүген иртән Татарстан фәннәр академиясе президенты Рифкат Миңнеханов хатыны Рәисә ханым белән тавыш бирергә килде. Миңнехановлар да һәр сайлауга гаилә белән йөрү традицияга кергән. Бергә йөрибез. Безнең балалар зур инде, аныклар бар. Шуның өчен аерым бездән торалар. Әлбәттә инде һәрберсе сайлый. Шуның өчен монда инде теге безнең тавыш бирүчеләр күбәя. Ватанны саклаучылар фондының Татарстандагы җитәкчесе Гүзәл Удачина бүген 455-нче участокта сайлады. Аның әйтүенчә, үзе балачактан әти-әнисе белән сайлауларга йөргән, хәзер дә бу традициягә тугры кала. Вместе с мамой, с папой, с братишкой, с младшим мы идем в ту же школу, где мы учимся каждый день, который... Балачакта әти-әни мин укыган мәктәптә тавыш бирә иде, соңыннан бюллетеньне тартмага үзем сала идем. Анда музыка уйнап тора, ярминкәләр эшли, мөхите үк рәхәт. Хәзер шушы үрнәктә үз балаларымны да тәрбиялим. Сайлауларга бергә йөрибез. Они нам давали свой заветный бюллетень, который мы сами своей рукой клали в соответствующую урну. Бу участокка килүчеләрне гармун уйнатып каршы алалар, ярминкәдә тәмтымнар, көнкүреш кирәк-яраклары тәкъдим итәләр, балаларның да күңелен күрәләр. Күңел атмосферамында круга ук бик матур җырлар җырлап торалар, безне каршы алдылар, бик матур иттереп. Махсус хәрби операциядә катнашучылар да тавыш бирә. Хәзерге вакытта ялда тернәкләнү узучы хәрбиләр сайлый. Это всегда праздник был. Сайлауга килү һәр вакыт бәйрәм иде. Әтием дә офицер, алар белән бергә бара идем. Үзем хәрби булгач та сайлауда даими катнаштым. Үз позициямны белдерү кирәк дип саныйм. Татарстанда 3 көн дәвамында 3000-гә якын сайлау участогы эшләде. Тавыш бирергә өлгермәүчеләрнең әле вакыты бар. Гөлнас Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.